Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ушундай суроо бердилер. Мен яңараак аягымды сыгардым, вывих деп атала. Шул вак кылманым, хәзер тагын басыргам икән, әле калдыргас, бер калдыргас кире басмаскамы дип сурайлар. Беренсеннән кешенең нинди генә һынау булмаһын, нинди генә авыру бирмәһен, Алла Таала без намазны калдырырга тиеш түгелбез. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән бит инде, әгәр мана иң куркыныч хәл булып бит, кеше ятып кына намаз укый ала икән, шул вакытта ул ятып укырга тиеш дигән. Хатта мана бөтенләй кешенең тәне кыбырламай икән, уның күзләре генә кыбырлай, әле акылы урында икән. Ана шул вакытта кеше күзләре менән ишара яһап, шулай намаз кылырга тиеш. Мана шулай кагыйдә, кардәшләр. Калдырылган намазларга килгәндә, һезгә әлбиттә, мана бүгендән әгәр мөмкинсезлегегез килеп сыкты икән, хавыктыгыз икән, һез хәзер тагын намазга басырга тиешсез. Калдырылган намазларны шул үзегез хисабын сыгарыгыз да, күпме намаз калган булса, шунса нәфил намаз кылырга тырышыгыз. Төнөнме онда яки көндүзме, нинди уңайлы вакытта вакыт таба алагыз. Ана шул калдырылган намазларның урынына шул рәкъгатса намазлар кылып куйгыз. Шундый кагыйдә.